Печән базары, яһүд Яңа Кисекбаш. Башлыйк әле сүзне Карәхмәт илә. Яд итәрләр, кем белә, рәхмәт илә. Алдымызда ат кәмитен күрәлем һәм Микитин җәмгатенә ирәлем. Бу Казанда хуп-хуп эшләр күп торыр, һич моның тик бер итәки юк торыр. Хак Тәгалә нәрсә кыйлса, ирке бар. Рус Микитинның Казанда циркы бар. Шунда барды бер мөселман пәһлеван, бик озын, бик көчле, гайрәтле җиван. Шәп батыр, зәркүн кеби, салсал кеби, хәйләгә оста, Сәет Баттал кеби. Бер хикәят килде телемгә, ярый. Яхшылап сөйләп биреп булса, ярый. Таңга калсын тиречеләр, итчеләр, шәмчеләр дә, майчылар, кибетчеләр. Бер заман бардым Печән базарына. Шунда мин таптым азык язарыма. Иртә белән кайнамакта бу базар, Кайда баксаң, анда тулган сәүдәгәр. Кайсысы сатмактадыр, кайсы ала, берсе алдый, шунда берсе алдана. Һәр заманны монда хәлләр шул икән, һәркем үз хәле белән мәшгуль икән. Йөгерешәләр дә, сөртенә дә абына. Барча мөэмин-мөселманнар көфер почмагына. Нинди эш булган соң анда? Нәрсә бар? Бер сугыш чыкканмы әллә? Йә пожар? Мин дә чаптым шунда мөэминнәр белән. Мәскәүский якка күз салсам, күрәм, Тәгәрәп юл уртасыннан таш килә. Таш түгел лә, бер киселгән баш килә. Баш килә шундый каты, шундый кызып, полный ход кигән трамвайдан кызып. Һәр тараф тулган караучы юксаны. Баш көфер чатына җиткәч туктады. Күрделәр бер кисек адәм башыны, Агълаю килде дә түкте яшене. Гәүдәсе юк бер гаҗәеп баш ирер, Шәһит ирер, ике күзе яшь ирер. Юк аягы, гәүдәсе һәм юк кулы, Бер кисек баштыр, һаман сөйләр теле. Сакалы ак һәм йөзеннән нур чыкар, Күз камашыр, һәркем йөзенә бакар. Йөзен орды туфракка, кыйлды зари, Зарый-зарый егълады Шәмче Гали. Башыны күргәч, ихтыярсыз җан ачый, Әй, җаным, бу кайсы мискиннең башы? Агълыйды һәркем, күзеннән яшь сыгып, Агълый кибеттән кәләпүшләр чыгып, Һәм аяк астында яткан тиреләр Барча, Ай, мискин дә, ай, мискин, диләр. Шунда тау-тау торган он капчыклары, Агълыйлар саенчы кыз, карчыклары. Агъламаска бер мөселман башы бу! Һәр мөселман бәндәнең җанашы бу. Агылый кисек баш, моңын, зарын сөйли. Аксакаллар нәрсә булды дип сорый. Кызганычлы бер кыяфәт, яшьле күз берлә мискин баш. Болай дип башлый сүз. Баштан үткәнне сөйлимен. Тыңлагыз! Мин хаҗи, бардым хаҗгә 99. Күп таваф иттем Хиҗаз сахрасыны. Җиддәсен һәм Мәккәсен санга саныйм. Мин гласныйлыкта тормыштым янә. Бу шәһәрнең думасында ун сәнә. Һәм дә Мәскәүдән дә маллар алмышым. Сумына 90 тиенне чәлмешем. Итә идем көндә бер Коръән хатым. Алмышым гомеремдә унбишләп хатын. Кич барыр идем тәтәйләр рәтенә. Әверелеп көндез кеше сурәтенә. Бар иде картлыкта алган хатыным. Бер балам, ах, күз нурым, ах, алтыным. Карт көнемдә бунлар иптәшләр иде. Яхшы юлдашлар вә сердәшләр иде. Тартып алды аларны миннән дию. Сезгә тиештер миңа ярдәм кыйлу. Тартып алды да керде коега. Күзләремне кайгы куймый уйкуга. Кыйлмасагыз сез миңа ярдәм әгәр, сезгә миннән яумы мәхшәрдә хәбәр. Шунда картлар җәмлып киңәштеләр, Нишлибез соң? Агълап эш булмас, диләр. Кайсы әйтә, Патшадан солдат сорыйк, ул диюне җәдрә белән аттырыйк. Кайсы әйтә, Садри Максудыйга барыр, мәсьәләне, бәлки, мәҗлескә салыр. Без аның өчен күп тырыштык шар ярып, ахырда Думага да сайладык. Кайсы әйтә, камчылы ишан барыр, бәлки, диюнең сихерен кайтарыр. Уртадан бер күп белекле карт кеше әйтә. Бу хакта минем фикерем шушы, тыңлагыз, бу тик Карахмәтнең эше. Ул инде мәгълүм, көчле кеше, ул барып диюнең җаныны Кайтарыр ул Кисекбашның каныны. Барча картлар, Яхшы бу, яхшы, диләр, Вәт менә рәхмәт, бабай тапты, диләр. Бу бабай фикере туры итсен Хода, Итте бер мөэмин кеше шунда нида. Миңлебай, бар тиз Карахмәтне чакыр! Чапты китте Миңлебай чатыр-чатыр. Үтмәде күз ачып йомар заман, Килде дә җитте Карәхмәт каһарман. Өстәде башны күтәреп бакмага, Гайрәте вә куәте күрсәтмәгә. Ничәмә кем зур әйләде, күтәрмәде, Зәррә мыскыл җиреннән тибрәтмәде. Һич күтәрә алмый аны, хәйран кала, Көчләнә, тирли, батыр хәлдән тая. Ул баш әйтә. Бу Карәхмәт шаштымы? Ул күтәрерлек җиңел бер башмы бу? Бер түгел, меңьелләп Карәхмәт килсә дә, хәтта Зайкин, Медведев бер булса да. Һич насыйбы булмас аларга күз ату, файдасыздыр кузгалтырга күз ату. Чикмәсен бушка газапны, булмый да, чөнки 1000 пот тәхсәбе бу мидә. Бу мидә йөзләп гыйнат амбары бар. Бу мидә 1000 пот сыраның пары бар. Бу мидә бардыр наданлык ун вагон. Мин беләм бит тәкъвасы, 1000 вагон. Иске изге фикере бардыр ун келәт, һәр җәдит кәфер! 20 склад. Хазирун, ах, нинди изге баш, диләр. Тик янә урынына ябышмас, диләр. Инде мөэминнәр каты кызгандылар, чын күңелдән баш өчен сызландылар. Һәм үрә торды батырның чәчләре, Газбилә авызыннан утлар чәчрәде. Мин, диде, дөньяда тормыйм ичмасам, шул дию залим башыны кисмәсәм. Бармыймын хәтта Микитин циркына, шул дию башына күңелем ашкына. Шунсыз инде бер дә рәхәт күрмәмен һәм Пугач, Зайкин рәтенә кермәмен. Йә үләм мин, йә шуның муенын кисәм. Хак гаянәт, әйләр ирсә мин басам. Бар халыкта, Бар, Карәхмәт, бар, диләр. Бу кисекбаш хатынын коткар, диләр. Бармыйлармы? Мин барам, әлбәт барам. Бармасам, дөнья йөзе булсын харам. Бу гадәттән соңра башның күзләре яктырып китте. Ачылды йөзләре, ул баш әйтә. Һәй, батыр, рәхмәт сиңа! Йөкләдем мин бик авыр зәхмәт сиңа. Барча иркеңнән вә циркыңнан җөдә Булдың инде, бәс сиңа миннән дога. Һәйдәгез, әй әхле базар, бер юлы фатиха! Уңсын Карахмәтнең юлы! Шул вакыт куллар белән тулды сама, Чын күңел берлә кыйла һәркем дога. И Ходаем! Бир Карахмәткә мәдәт, Ошбу юлда бир аңа көч һәм сәләт. Бер заман куллар салындылар төшеп, Күрделәр. Килде трамвай җитешеп. Пәһлеван вагонга җирләште кереп, Алды пересадка ирлә бер билет. Барча мөэминнәр озатып калдылар. И Ходаем, рәхмәтеңне сал, диделәр. Кузгалып китте вагон, җилдәй бара, Баш йомарланып китә җирдән бара. Башны күргәч, кузгалып гайрәтләре өрде барча итчеләрнең этләре. Йөгерделәр алды-арты бер көтү. Кәкре койрыклар, кая башны җитү! Ул барадыр йөгерек аттан да каты һәм җәядән аткан уктан да каты. Үз хәленчә китмәде тырпыр вагон, Таш ата башка малайлар ялгабун. Калды уң якта китаплар ханәсе, Сулда әлислах идарәханәсе. Бер сәгать, бер көн вә өч көн киттеләр. Зур завод Крестановниковны үттеләр. Җиде көн, төне чөнки киттеләр. Ни гаяһән, бер сахрая ирештеләр. Шунда җиткәнче, трамвай туктады. Баш йомарланып барадыр, туктамый. Туктагач шунда сихерле машина, Нишлибез? диде Карахмәт башына. Ул баш әйтә, Син вагоннан төш хәзер. Бик якынлашты кирәкле урын хәзер. Без барыйк азрак җәяү, алга таба. Иштә, бу алдымда күлдер, кабан. Бардырыр күлнең төбендә бер кое. Шунда керде ул теге залим дию. Сүз рәте килгәч, Итәм әзрәк баян, Тәки яшерен күл төбе булсын гаян. Анда һәртөрле гаҗәпләр бар да бар, Кып-кызыл алтын шәһәр, җиз карьялар. Мөгезле мәрмәр боланнармы кирәк, Алтын йөзбашлы еланнармы кирәк? Су анасы. Бик явыз. Йөзе кара, елда бер угланны я кызны ала. Шул заман кем килде Мәскәү гаскәре. Бу Казанга туп атарга башлады. Шул вакыт ханнар, вәзирләр качтылар. Барча малны ошбу күлгә сачтылар. Сачтылар алтын-көмешнең һәммәсен, ягъни безнең мал кешегә калмасын. Шул заманнан бирле Кем алтын, көмеш күл төбендә һич хисапсыз күп, имеш. Бер заманда шөбһәсез, бу күл кибәр, дип гакыллы зур хакимнәр сөйлиләр. Кип дисә, бер дәфга кузгалып бары күл буеның мәдрәсә тәлипләре. Барча байлыкны җыячаклар, имеш. Һич һөнәрсез бай булачаклар, имеш. Ел-ел артыннан һаман үтмәктәдер, күл буе талипләре көтмәктәдер. Әйдә Максудка, алар көтсен әле. Сүз Кисекбашка килеп җитсен әле. Ул Карахмәтнең билендә бавы бар. Бауның 6000 колачлы буе бар. Бау белән ул эшне яхшы җайлады. Бер очын башның теленә бәйләде. Бер очын учлап кабанга чумды ул. Туп-туры шуннан коега тотты юл. Ул төшә, бер көн төшә, өч көн төшә, туктамый инмәктәдер көндез, кичә. Бер аягы әйләнәдер, бер башы, һәр минут, һәрдәм хозурдыр юлдашы. Ул инә Алла сүзен такрар кыйла, тышта агълыйдыр Кисекбаш, кайгыра. Нәкъ төшеп киткәнгә ун тәүлек тула. Ахры җиргә аяклары төртелә. Пәһлевән гаять арып эштән чыгып ун минут торды, катып, гакылын җыеп. Бервакыт безнең батыр ачты күзен. Бер сарай алдындадыр күрде үзен. Шундый яхшыдыр ки, һич мондый сарай Салмагандыр Кәчимский Ибрай. Капка башында яшел ләүхә тора. Анда иштә ушбу сүзләр укыла. Монда сакыйн бужи фирка җания, Табигыйннар мәзһәбе гайнания. Тартты, куптарды Карәхмәт капканы, соңра тиз-тиз элгәрегә атлады. Керде дә күрде, сарайда бер хатын җәлп итәрлек һәр кешенең дикъкатен. Йөз нуры дүрт якны әнвар әйләгән. Тәңренең гыйшкы аңар кар әйләгән. Намаз укыр ул ахирәт хатыны, Ах итәр, күккә чыгадыр төтене. Күз яше сәҗдә җирне болгамыш, Ул Кисекбашның хәләле бу, имеш. Үтте аннан, китте башка бүлмәгә. Шундый күренеш, кызганычтыр күрмәгә. Анда биш йөзләп мөселманнар тулы, Баглыдыр һәрберсенең аяк, кулы. Алла, Алла, саклый күр Үтдин, диләр, Кыйл шәфәгать, йа Бәһаветдин, диләр. Сикерәләр, җенләнәләр үзләре, Һәм акайган, кот очарлык күзләре. Чын болар һәп пәһлеванны күрделәр, Бер авыздан бөйлә фөрьяд кылдылар. Мәрхәмәт ит, и Карахмәт, безгә син, Безне коткар, из диюнең измәсен! Һәр минут үткән саен без куркуда, Бу дию һәр көн бишәр адәм суя! Күп идек без былтыр, үткән көз генә, Инде калды барчабыз 500 генә. Шунда бер бүлмә күренде, шактый киң. Күрде батыр, шунда яткан ул ләгыйнь. Биниһая зур башы гөмбәз кадәр, Ни сәбәптәндер башында фәс тә бар. Салынып төшкән килешсез мыегы Бик озындыр, мисле кисек мыек. Бармаклары охшар адәм гәүдәсе. Күп татарны имгән ирде ул Гасый. Билгеле инде, Карахмәт курыкмады. Ул аны тор, тор диюбән төрткәли, нәгърәләр берлән дүене уйгата. Һич уянмый уйкусыннан, ул ята. Төрткәли торгач, ниһаять, уйгана, куркынычлы күзләре уттай яна. Ул дию уйганды, дүрт якка бакар, Көфер сүзләр агзыйдин утлар сачар. Ник йөрисең монда рөхсәтсез кереп, Һич оялмый тәмле уйкун боздырып? Белмисең, махсус колониям бар минем. Мәхкәмәм бар, автономиям бар минем. Курыкмадым? Ничек монда көлдең кыеп? Бар икән йөргән кеше җаннан туеп. Язмыймын, сугыш нәрәсмә булганын, кайсысы җиңгәнен йә җиңелгәнен, гөрзи төшкәч, кайсы билдән батканын, кайсысының маңгаеннан батканын. Карыйм, иткел канәгать барына. Итмәсәң, әйдә, Печән базарына. Иртә берлән кайнамакта ул базар. Анда да, монда да кызадыр сәүдәләр. Кызса да гадәттәгечә сәүдәләр, әллә ник бүген күңелсездер базар. Һәр мөселман әллә нигә кайгылы. Нәрсәгә хәмел итмәгә бу кайгыны? Юк, аларга кайгырырга юл да бар. Нәкъ бер айдыр, юк Кисекбаштан хәбәр. Җәмгулып өч-дүрт кеше һәр чат саен гәпләшеп кайгырталар башның хәлен. Ягъни ул мискингә ни булган? Ике якның кайсысы җиңгән икән? Әһле ислам шул рәвешчә ягъзәнүн. Күренә шул хәл ерактан, ах, вагон! Нәрсә булган? Нинди хикмәт? Кем белә? Ташбака төсле вагон әкрен килә. Өч сәгать үтте күренгәндин бире, юк әле асла якынлашкан җире. Ник болай бу? дип гаҗәпләнгән базар. Әйләмәктә пассажирлар интизар. Тын гына торган вакытта шул рәвеш килде ямьсез, куркынычлы бер тавыш. Бик каты күк күкрәгән төсле була, җир ярылган, тетрәгән төсле була. Бер арысланнар акыргандай була, бер көтү ишәк бакыргандай була. Күз ачырмаслык чыгып көчле буран басты зөлмәт җир йөзне шул заман. Һәр тараф зөлмәт, күренмидер кояш. Куркуга төште кешеләр карт вә яшь. Һич кеше белми, ни хикмәт бу, ни бу? Әллә чынлап та кыямәт көнме бу? Әллә бер койрыклы йолдыз төштеме? Әллә Тәңре сур менергә куштымы? Дөньяга соңгы минутлар килдеме? Әллә ханның мәсҗеде җимерелдеме? Әллә тәүбә капкасы ябылдымы? Әллә бер бай корсагы ярылдымы? Ташпулатлар җемәдердер селкенә, Каршылык юктыр Ходайның иркенә. Әрҗәдә читек-кәвешләр кузгала, Һәм өеп куйган кәләпүшләр дә ава. Танымый дус дустын, кардәш кардәшен, Һәр кеше куркып укый ләхәүләсен. Ни бәла, ни бәла килде Казанның халкына, Очрадылармы Ходайның каһәренә? Без шул рәсмә куркышып торган заман, Чыкты аңсыздан кояш, китте тузан. Күрделәр, җитте килеп мәгълүм вагон. Тагылып артында бер нәрсә тагын. Ни күрәләр, өнме, ялган төшме бу, Тагылып килгән теге Фәсле дию. И дулый мәлгунь дию, и тартыла, акыра ямьсез каты, җир селкенә. Бите-башы канланып беткән янә, әйләнәсендә кисек баш әйләнә. Сөйрәлеп җирдән дию килгән икән һәм вагон шуннан озак торган икән. Бу диюдән ул буран купкан икән, куркытучы шул Ходай суккан икән. Инде һәркем күңеленә шатлык тула, ул Кисекбаш елмаеп көлгән була. Шул минут чыкты вагоннан пәһлеван, күтәреп башыны арыслан сыман. Чын Печән базары халкы күрделәр, барча күрешмәк өчен йөгерделәр. Җөмлә бердән, Әссәлам дә, әссәлам! Һәм Карәхмәт, Вә галәйкүм әссәлам! Һәр мөселман дәрт белән күккә оча, бер кисек баш, Бер Карәхмәтне коча. Чыкты вагоннан тагын бер ир бала, бик чибәр, күргән кеше хәйран кала. Чыкты тагын да чапанлы бер хатын, җәлеп итәрлек тирешчеләр дикъкатен. Бер хаҗи шул хәл хатынга күз кыса һәм дә яп-яхшы ук оятсыз сүз куша. Ул Кисекбаш күрде дә бу дәгъваны Тимә хатынга дип бармак яный. Белмәдем мин, дип хаҗи зар кыла, күзләреннән яшьләрен җари кыла. Шул вакытта камчылы ишан килә, ул Кисекбашны төп-түбән өшкерә. Күрделәр. Баш яшь егет булды янә. Кул-аягы, гәүдәсе килде янә. Ул кәрәмәтне күз илә күрделәр, Тәңрегә мең-мең шөкерләр кыйлдылар. Ул дию күздән югалды юк булып. Очты Яңа бистә якка ут булып. Сез беләсез, ул Кисекбаш кайда бар? Кем күрә яхшы гына ул сәүдәгәр. Дин юлында күп газап күргәне өчен, армый-талмый дин өчен йөргәне өчен пәһлеванга бирделәр алтын сәгать. Чылбыры юк, белмимен, нидер сәбәп. Кагыйдә. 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 Ну, белән.